Мирнедагы политехнический институт онна технический колледж студентлары үйрәгәтәннән алроста компанияга үләлиләр. Бу маннык бирәйге компания корпоративный университеты табуллан бу сыл сагатыттан һүлбәттән тахсыл студенты үләннән качыда. Онын үйрәге үләне сөпкә аттаран әдәр җонды хотаксыллар. Онуха багала студенты бардын улбаттар, бастан ута үйрәк тәлтәтә бастын үрнәчләре талан алроста компанияга сүбәбегездән килләр. Эдер үләте тәрлтәгә ингран капсетәлләр итенне үләлен сөптәг детекторына ылалар. Студион җан мирнәйгә нюрбага айхалга ва нудашнага бар. Кайны байтар комбинат кәсилесерыннан электромонтерынан түбегерәлләр. Кафедра вот бир күн кәлем бам предлагай да вот үләй кирәхтен барата җан одновременно үллиге түрәнәвәт үлен тон һәбелешеп бит. Алроса Киулилибин, специальный слесарь по ремонту и обслуживанию третьего разряда. Интересный, еще гей, какие теории гарам практикабельер. Рахун ветеран барана тон Алроса Кибеки балам будет на тон билим постоянно или куда-куда ли работан это возможно и рентабельный.